Аллага шөкер, соңгы вакытта милли җанлы эшкуарларыбыз күбәйеп бара. Менә күптән түгел генә Казанның нәкъ үзәгендә балалар өчен өр-яңа үзәк ачылды. Әлеге үзәккә йөрүче балалар татар телен өйрәнә һәм татар мәдәнияте белән таныша ала. Бирегә йөрүче сабыйларны милли рухта тәрбиялиләр. Һәм без сезне барыгызны да әлеге үзәккә кунакка чакырабыз. Сезнең алдыгызда татар милләтенең яшь буыны. Утыра, үрмәли, уйный, дөнья белән таныша. Бу сабыйлар балалар үзәгендә өстәмә тәрбия ала. Биредә улым, кызым дип эндәшүгә күнеккән нәниләр җыелган. Әнкәләре, остазлары белән бергәләшеп, алар туган теленең тәмен татырга, авыз тутырып, татарча сөйләшергә өйрәнә. Әлбәттә, уен җыр аша. Дәрес гадәттәгечә бер-берсен сәламләүдән башлана. Аннары сабыйларны әйләнә-тирә дөнья белән таныштыралар. Бүген алар су, аның сыйфатлары турында беләчәк. Елга, су турында сөйләшәбез. Әйдәгез, килегез бар кыздар. Нәниләрнең игътибарын җәлеп итү өчен күп көч куярга кирәк. Бу җаваплы эш сыналган педагогка йөкләнгән. Мин инде татар телен сабыйларга 20 елдан артык укытам. 92 елдан башлап, менә башлаган гына вакытыннан алып. Бу эш миңа бик ошый. Мине кызыксындырды. Ата-аналар белән бергә алып барыла бу эш. Мин беләсезме нәрсәсе уңайлы. Biz электә татар телен өйрәтә идек балаларга. Алар фақат минем белән генә сөйләшә, миңа карап кына аралаша. Идә берәр нәрсә әйтә, ала башласа, аңа ярдәм итүче юк. Бала тукталып кала, име белгәнен дә әйтмәй. Әни бит сорауны да башка төрле бирә, мине ишетмәгәч. Әмма без монда әниләр белән, әниләр миңа карап сөйләшәләр. Без алар белән бергә өйрәнәбез, аралашабыз. Балаларга бик теләп идә ярдәм итә алалар. Су асты тереклеге белән танышыр өчен нәниләр диңгез төбенә төшә. Кораллар, 8 аяк, энәле балыклар, яңа мәгълүмат белән бергә яңа сүзләр саны арта. Әлеге дәрес бишектән үстерү дип исемләнгән дисциплинага керә. Бу юнәлеш баланың хәтерен яхшырту, фикер йөртә белүен, игътибарын арттыра. Музыкаль тәнәфесләр, иҗади биремнәр барысы да баланың туган телне өйрәнүенә үз өлешен кертә. Без монда җырлыйбыз, бийибез, матур рәсемнәрне ясыйбыз. Бик ошый монда безгә. Биредә иң кечкенәләр шөгыльләнә. Аларның әле телләре дә ачылмаган. Ләкин туган телдә башкарылган җырларны тыңлап үскән нәниләрнең беренче сүзе дә татарча яңгыраячагы бер шик тудырмый. Әлеге музыкаль әсәрләр махсус язылган. Җырлар дигәндә без татар халкыбызның гырыф-гадәтләренә, милли көйләренә, фольклорына багышланган җырларны тәкъдим итәбез дәресләрдә. Һәм моннан тыш үзебез дә яңа җырлар яздык. Бик популяр булган Железнов методикасын аның белән сөйләшеп, аның кайбер җырларын татарчага тәрҗемә итеп, менә шул җырларны без тәкъдим итәбез. Нәниләр уен аша тел белән таныша, физик яктан чыныга, яшьтәшләре белән аралаша. Мондый дәресләр сабыйның камил үсешенә терәк булып тора. Без кызым Зилия белән бу мәктәпкә килергә булдык менә. Чөнки хәзерге вакытта рус телендә барсы да бар, әлбәттә сатып алып була, ләкин татар фольклоры балалар өчен кибет киштәләрендә бик узак эзләп йөрергә туры килә. Шуңа күрә мин менә мондагы шигырьләрне, мондагы җырларны тыңлап, кызыма аларны өйдә дә җырларга тырышам. Үзәк үзедә яшәле, ләкин әнкәләр сабыйларын биргә теләп йөртә. Чөнки сыналган остазлар, уңайлы бүлмәләр, иң мөһиме татар телендә укыту аларны биргә җәлеп итә. Нәниләргә дә монда ошый. Баланың белем дәрәҗәсенең киңәюенә, вак моторика, сөйләм үсешенә, үстерүгә багышланган дәресләр. Һәм бу дәресләр бөтенсе балалар өчен якын булган формада уен аша бирелә. Биредә халкыбызның тәрбияләү үзенчәлекләрен истә тотып эш ителә. Нәниләрне чын татарлар итеп үстерәләр.